bir iş bilen şug'ullangan bal qurtuna tigi qayg'iga batırga vaqt yok deb endi tarjima etsang endi ol tigi William Blake'nin bir aytimi var. Пословица adı degan ingliz tilinde biz şit il edebiyatını оқығанда университетте журналист факультетінде шуны William Blake'ны мен қайсыларын жазып алған едім. Бик ақыллы сөздер. Шунда айтқан енді. Міне орысша айтмыш ли, заняты пчеле не до печали деп айтсаң енді. Міне әгер де кішіге нешіктір міне көңілсірек болса, ол тігі бір іш білен шұғылленсе, шул екен. Тігі сериал бар бейді, шундай бик популяр. Большая перемена деген. Анда кім айтты енді? Әлі нейді, Касаткина директор айтты ма? Мәктәптен ең яқшы дару де ішті. Самое лучшее лекарство это работа де. Ну, он дұрыс та енді міне. Іш пұшса мен мәселен алам да тігілік не социаль шілтерлерде түрлі мәқалелер язам да тұрам. Қайсылары оқи, халық еріне. Көбісі еріне, ол тігі әлі ненде тігі күлдіртәдірген тек шәрә, ярым шәрә, нәрсе бір қызық-мызықны қариларда шулай деп анда ол тігі күнбағаш шекілі жемағат. Тоқтап болмай. Міне мұнсын қарим әлі. Ақылны арттырмай ол. Ақылны арттырмай қызғаншыға қаршы. Башта шулай қызықсындырып қоялар, міне фәлен деп. Соңынан енді тігі комментарийларын оқи башласаң, анда түкірініп аталар, ник бізді алдадың шулай деп. Хатта енді нәрсегіне юғанда. Ол әр не бір яғынан қызық болырға тиіш, бір яғынан файдалы болырға тиіш. Ол мәселен видеолар тігі бір білім беруге тиіш. Мәселен, міне көрдіңіз ме, мен сізге айттым да тігі William Blake'ның әйтімен мәселен. Ол есігізде қалса сіз тұрмышта бәлки файдасы болар анардан. Енді қайсы вақытта кіші ерінсе, я іш болмаса, татар халқында бик әйтім яқшы бар, кіші-кішіге дару деген. Чөнки бір-бірсін тыңлап тұрса да жеңілейіп кете екен ол кіші. Қайсы вақытта міне туғанларың сені тыңлап айталар бит. Ялғызлық, ең яман ялғызлық ол ғаиләдәге ялғызлық де. Чөнки қайсы вақытта міне кіші яши ғаиләдә. Аны аңламыйлар, тыңламыйлар, ихтибар етмейлер. Ну бұлай енді тұрмыш өтіп кете, кіші жоқ, шынасын өкіне башылар. Міне неде кіші болған, міне неде кіші болады. Біздің әни мәрхум айтадыр, рұқсат болсын. Кіші енді исән шағында қадірін білмесе, соңынан алтын хайкалыда қойсаңданға керекмейді. Шын шекілі ол міне ол тігі қайсы уақытта бір-бірсін түзелмейлер. Шынды міне ол тігі іштен арып қайта да кіші. Жетекшісіне қаршы әйтелмей, тағы қайда әйтелмей, ол қызмет еткен жерінде, ішлеген жерінде кішіге қаты әйтелмей, қайтқа шенде ол анарға бет тігінде үстінен жалыбы ғариза деп, нәрсе тағы деп язалар. Ол яза алмайлар бет. Язалар, язалар. Амында ғайлада біреуді үстінен бет язмай, анын міне шулай деп танқидлер. Шуна көре ол қайсы уақытта ғайлада бірсі деспот деп айталар. Бірсі шундай тігі базарда бір егіт ие. Ол айтмайм енді милләтін, айтмаса да бола. Ол базарының директоры бұл берді. Бір ханым, ол әр қайсының тігі жетекші бұл бәйленіп, яшарға бермеген тігілей бұлай. Шунасын бұл аның баласы аварияға ләккәшіне, аварияға мы тігі ЧМТ деген черепно-мозговая травма. Шунасын бұл қан нитре керек, шул переливание, бұл мұрыжағыт еткен ярдам берігіз, қан берігіз. Бұл айтты. Мен де баш тарттым де, ан баласына қан бермейм деп. Чөнки ол менің қаным, менде жоқ қан, яқшы қан. Ол бұзып отырды менің қанымын де. Шун шекілі. Іште де мәселен бір-бірсін ашылар нетелер. Редакция эшләгән, хатта мен исемдә ол 3 ел эшлиләре күп булса 6 ел, мен 15 ел түздем. Яр янда 5 ел депутат булгач, теге ул мине курыкты.
анда да мен ага каты әйтәдерим, кеше арасында әйтәдерим, шуңа күрә ул миңа бик артык бәйләнмидер. Шунда да иҗади эш шундый инде ул. Менә безнең бер егет тә әйтәдер, ул ди кешене ди урысча әйтмешли состояние вины держит ди, менә шулай итеп. Гел кешенең бер гаибен күрсәткән була. Син шунда гаипле, монда гаипле. Biz хәзер менә шуны искә алсаң, ял көннәрдә югые без ял көнне әле мин укыган егетләр, яшүсмерләр, алар имеш ни буш вакытын кая куярга белмичә баш ватып шулай әллә инде бер этлекләр эшләп йөргән. Мин уйлап торганым, миңа бер көн ял булса, мин рәхәтләнеп ял итрим ул дип уйлаганым. Ул мәсәлән шунда бездә ял да булмадыр. Хатта тегән безнең теге баш бухгалтер имеш Нида планерка түгел инде. Шул тырышта совещание дип әйтәләр. Шул була инде кайсы вакытта кол договорной алдыннан шунда гел ала да зарлана безнең баш мөхәрриргә. Менә алар иртә китәләр эштән. Алар соң киләләр. Тегесе үзе белән бергә эшләгәч, баш мөхәррир инде хатын, Марҗа хатын инде ул әйтә, алар сезгә караганда ди, алар ди ял көн эшләп йөриләр ди. Siz ди 8-дә килдегез дә 5-тә киттегез. Алар ди сагать кайсы вакытта 9-га хәтле утыралар монда ди язып ди ял көнне дә ял итмиләр ди. Ансы хак инде сүзе. Мен чөнки теге миңа отгуллар җыйналган икән 1.25 ул ачу килде дә юк итте дә куйды бер юлы отгул. Шундый менә ул теге ни хисле кеше тотты да син ди аны кулланмадың ди. Ничек кулланырга? Анда бит ул син сабантуйны язасың. Икенче көнне отгул сырга кирәк. Нинди син бит материалны тапшырырга киш. Көн буена газетта чыкканны көтеп торасың аны. Шул ул ни ял көнне булгач отгул булырга тикә. Ул әйтмиләр син отгулга чыгасыңмы дип. Шунда инде ни булды? Бер ягыннан шул теге тирку патагонный система, икенче ягыннан берсе ашап, теге планеркада имеш алада тотына менә шулай танкыйтлагыз бер-березне. Мен инде белдем, ул безне урысча әйтмичә разделяй и властвуй дип, шуңа күрә шундый тәртип саклыйсы килде. Мин аны бераз инде хәйлә эшли башладым. Мен анда башта кешене танкыйтлык кирәк бит, менә ул мәкаләләре хата язылган дип. Аны әйтәсең, мәсәлән, аны әйтәсең, миндә дә шундый хаталар була, җәмәгать, менә хатта кешене танкыйтлы алдыннан үзең әйтәсең, миндә дә шу хаталар мин ясыйм, бик борчылма дип, үзеңнән теге шул тегенең хатасын сөйли башлыйсың. Ул кеше бик алай рәнҗеми. Бу Марҗа безнең җитәкче, ул Марҗа дисем, аны урынбасары Мишәр хатыны, анысы бигрәк эт шикелле үзен тотадыр яны. Шуңа әйтәсең килми, ул милләттән тора дип, кешедән тора ул. Вот шул безне бер-беренә капма-каршы куеп тырышадылар. Шулай итмәсләп, бер вакытта инде мин аны каты совещаниедә алдым да, без машинада шул син йөрисең әллә кем булып, ул безнең машина, син җитәкченек түгел, корреспондентский дип, ул тотынды миңа бәйләнергә, мин аңа бәйләнергә. Акырыштык, мин бигрәк кычкырдым, шунысын урынбасары Мишәр хатыны яклый башлаган җитәкчене әйтәм, затни рот поддувалы, затни поддувал подхалимка дип. Шунысын бу инде планеркасы токтатты да миңа инде әйтә. Шулай ди. Инде мен инде киттем. Бер вакыттан соң мен әйтәм, бик кызу әйттем инде, бәлки гафу итәргә кирәк дип. Теге кабул итү бүлмәсенә керсәм, теге кабинетны чыгып килә, безнең саркатип секретарьга әйтә, "Мәди Галя ди, ашкычны ташлый бир анарга ди, мине әйтә инде. Йөрсен машина белән, мин йөрмим." Инде мин әйтәм, безнең татулашырга булмый икән мөмкин. Шуңа күрә мин инде теге саркатипка Галяга әйтәм, Галя бар безнең Петр шоферга ди. Мен әйтәм, миннән сык китмәсен, чөнки мен әйтәм, мин аның хуҗасы дип. Шулай. Шунысы инде алай әйтешкәч инде ул минем хатта 1-2 тапкыр чәчәкләр апарганым, чәчәкләрнең акчасын кайтарып бирделәр. 2 хак. Мен әйтәм, яхшы икән бу процент, мин татар булып бушка калмаган икән минем тырышлыгым. 200%, 100% өстән доход килгәч мен әйтәм инде. Шулай дип шаяртып, шунысын әйтәм, бер нәрсә калмый инде юл, депутатлыкка чыкмасаң. Шулай инде депутатлыкка көрәшеп чыктым да. Инде теге әйтәләр, греклар әйткән бит, на щите или со щитом ди. Ну, шул инде щит белән кайттым да инде. Аллага шөкер. Шуны әйтәс килә. Тырышкан кеше, ул теге нәрсә дигән, ни ташка ди, кадак каккан ди.